Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Елға буйлап bir шәһәр. 30 еллык тәнәфестән соң тиз йөрешле судно беренче рейска чыкты. Парклар сезоны ачылды, яңартылган фонтаннар эшли башлады. Одна вакыйгалары каралды. Түбән Камда жылыту сезоны тәмамлану көне билгеле. 1 май гөрләп узды. Түбән Камалар яз һәм хезмәт бәйрәмен билгеләп үттеләр. 4 көндә 20 уен. Владимир Винников истәлегенә багышланган футбол турнирына йомгак ясадылар. Түбән Камага Метеорда, Татарстанда Казан Ярчалы елга маршруты эшли башлады. Суднолар Чистай, Түбән Кама һәм Алабуга шәһәрләрендә тукталыш ясый. Татарстан флоты компаниясе әлеге вакыйганы елга транспорты үсешендә мөһим этап дип бәяли. Чөнки күптән онытылган әлеге юнәлеш 30 елдан соң янәдән торгызыла. Беренче пассажирларны безнең төшерү төркеме каршы алды. Кунаклардан Түбән Камада каршы алалар. Казан елга портыннан кузгалган рейс нефтехимиклар шәһәренә килеп җитә. Идел һәм Кама елгалары буйлап ачылган яңа маршрут Татарстанның 5 шәһәрен тоташтыра. Һәрберсендә кунаклар өчен бәйрәм программасы әзерләнә. Татарстан флоты компаниясе әлеге вакыйганы елга транспорт үсешендә мөһим этап дип бәяли. Чөнки күптән онытылган әлеге юнәлеш 30 елдан соң янәдән торгызыла. Туристларга тулы маршрут сайлау мәҗбүри түгел, билет бәясе сәфәрнең ераклыгына бәйле. Түбән Камада кунакларны истәлекле урыннар буенча сәяхәт көтә. Судны Казан елга портыннан җомга һәм шимбә, Чаллыдан шимбә һәм якшәмбе көннәрендә китә. Даими пассажирлар рейслары 30 августка кадәр дәвам итәчәк. Гүлия Нигъматуллина, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Камада жылыту сезоны 5 майдан тәмамлана. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Радмир Билев белдерде. Шәһәр мэры башка темаларга да тукталды. Аның белдерүенчә, Түбән Кама районы торакны файдалануга тапшыру буенча еллык планны вакытыннан алда үтәде. Социаль ипотека программасы буенча 1700-дан артык квадрат метр торак төзелгән. Киләчәккә планнар да каралды. Каенлы авыл җирлегендә йомырка җитештерүче кошчылык фабрикасы күздә тотыла. Предприятие тәүлегенә 150 меңгә кадәр йомырка җитештерәчәк. Биредә 30-га якын эш урыны булдыру планлаштырыла. Фонтаннар сезоны ачылды. Түбән Кама мэры Радмир Билев Габдулла Тукай исемендәге паркта һәм Лимай скверында урнашкан су объектларын карап чыкты. Аның әйтүенчә, җайланмаларны торгызу эше узган ел башланган. Белгечләр инженер системаларын, насос җиһазларын, яктыртуны һәм тышкы бизәлешне яңарткан. Быел барлыгы 4 фонтан цикләндереләчәк. Гаилә паркындагы объект 9 майга кадәр ачылачак. Балалар фонтаны тотрыклы җылы һава торышы урнашканнан соң эшли башлаячак. Түбән Камада җиңү көненә әзерлек һәм бәйрәм парадын уздыру белән бәйле рәвештә хәрәкәт шикләнәчәк. 5 майдан 8 майга кадәр көндезге сәгать 1дән кичке 6 яртыга кадәр спорт урамыннан Октябрьнең 50 еллыгы урамына кадәр җеп ягы һәм спорт урамы киселеше Октябрьнең 50 еллыгына хәтле так ягы юл ябык булачак. Машина йөртүчеләргә маршрутларын алдан сайлап кую сорала. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шилтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Камалар яз һәм хезмәт бәйрәмен билгеләп үттеләр. Шәһәрдәшләр өчен бай эштәлекле программа әзерләнә. Җыр-биюләр, хәрәкәтле уеннар. Өлкән буын яшьлек елларын искә төшереп, хатирәләрен яңарталар. Чөнки алар өчен 1 май үзгәртеп корулар хезмәт казанышлары чоры. Күңел ачу чаралары барлык паркларда да оештырыла. Тулырак алдагы материалда.
Лимаев скверында бәйрәм мөхиттен 1 май уңайыннан шәһәрдәшләр өчен җыр-биюле программа әзерләнә. Сәхнәдә милли костюмнар кигән артистлар чыгыш ясый. Түбән Камаларны яз һәм хезмәт бәйрәме белән котларга шәһәр мэры Ратмир Биләев килә. Город закладывался первостроителями. И Шәһәргә беренче төзүчеләр нигез сала һәм бу аларның хезмәте белән башкарыла. Беренче чаналы трактор поезды килә. Беренче төзүчеләребез безгә нинди шәһәр бүләк иттеләр. Без матур, төзек шәһәрдә яшибез. Аилә паркында да бүген бәйрәмчә Түбән Камалар яшьлек елларын искә төшереп, хатирәләрне яңартып утыралар. Өлкән буын вәкилләре өчен 1 май үзгәртеп корулар, каһарманнарча хезмәт казанышлары чоры. Түбән Камалар яз һәм хезмәт көнен шулай үткәрделәр. Әлеге бәйрәмне дөньяның 140 илендә билгелиләр. Күпләр өчен ул күңел ачу, өстәмә ял һәм бакча сезонын башлау өчен дә сәбәп. Гөлия Нигъмәтуллина, Светлана Шубкова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Каманың нефтехимик клубы Владимир Винников истәлегенә багышланган футбол турнирында бронза медаль яулады. Быел ярыш 20-нче тапкыр үткәрелде. 4 көн дәвамында Россия һәм Беларусь Республикасының 8 командасы җиңүче исеме өчен көрәште. Барлыгы 20 матч үткәрелде һәм 99 гол кертелде. Финал уены нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мәскәүнең Чертаново клубы лаек булды. Турнирның тантаналы ябылу чарасы җиңүчеләрне һәм призерларны бүләкләү белән тәмамланды. Спортчыларга кубоклар, медальләр һәм акчалата премиялар тапшырылды. Түбән Кама мэры урынбасары Марина Камелина турнирның әһәмиятен билгеләп үтте. Аның әйтүенчә, бу ярыш яшь футболчыларга үзләренең осталыкларын күрсәтү, шәһәребез белән танышу һәм яңа дуслар табу өчен менә дигән мөмкинлек. Самоотдача, но это приз зрительских симпатий, это достается тебе и овации тоже. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.